Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Татарның Тукайы сымак, рус милләтенең үз Пушкины бар беләбез. Бездә талант иясе туып үскән Тукай кырлайы кебек, Рәсәйнең башкаласы янәшәсендә Пушкина шәһәре дөнья күрә дип дәвам итсәм чагыштыруларны, бу бик үк дөреслеккә туры килеп бетми икән. Ни өченме? Бу хакта бик тиздән беләчәкбез. Чөнки хәзер без юл алган Пушкина шәһәренең исеме һич кенә дә шагыйрь язучы Пушкин белән түгел, ә башка шәхес Григорий Александрулы Мархинин һәм әлеге адәм Пушка дигән кушамат иясе булу белән бәйле икән. Һич югында бу хактагы мәгълүматны шәһәргә якынайганда юл өстендә каршы алган сын монумент җиткерә безгә. Хәер, күп чагындагыча төрле башкарак фикерләрдә яшәп килә, без кунакка юл алган шәһәрнең исеме барлыкка килү хакында. Араларында әбәү, шып-шын пушкаларга кагылышлары да бар. Әлеге җирлекнең биеклектә урнашканлыгын күз аллап дөньяга туганнары да. Ничек кенә булмасын, исеме шәһәрнең һәм аны кушу сәбәпләре дә куандырганы шул. Безне кызыктырган Пушкина шәһәре инде берничә гасыр дәвамында татар дөньясын үз иченә сыендырган кала да икән ул. 111 мең кеше яшәгән бу шәһәрдә 5 меңе татар милләтеннән икән. Безнең бүгенге герой да, аның бер туганы, әти-әнисе дә биредә туып үскәннәр булып чыкты. Махсус биналы мәчете булмаса да, бүгенге көнгә әлеге җирлекнең шунсы куанычлы. Динебезне, телебезне хөрмәтләп, милли йөзебезне саклап кала алганнар биредә. Таныш булыгыз, бүгенге тапшырубыз герой Ихсан исемендәге Мәскәүнең төньяк көнчыгыш татарларын берләштерүче Ислам дини оешмасы җитәкчесе, Шәһабетдин Мәрҗани исемендәге Ислам мәдәнияте һәм мәгариф үзәге башлыгы, Имам Хатиб һәм санап киткән дәрәҗәләре өстенәле киң кырлы һәм олы йөрәкле шәхес Ринат Рифатуллы Фәсхетдинов, яки күпләр мәрҗәгать иткәнчә үзенә Ринат хәзрәт. Пушкина шәһәрендә аның матур гаиләсе гомер итә. Янәшәсендә әти-әнисе. Альберт, минем балалар биредә яшәүче 4нче буын татарлар инде. Иң әвәл әби байларым бирегә күченеп килгәннәр. Нижгар өлкәсе белән Татарстандан булганлар алар. Альберт, сез Татарстандан бит, әйеме? Әйе. 70 ел элек Татарстанда булган идем. Кечкенә 4 яшьлек бала әнием белән бүгенгедәй хәтерлим. Яныбыздан йөзләп атлар үтеп китте. Бөтен дөньяны тузанга күмеп. Машалла. Татарстан менә шулай атлый булган инде ул. Бер гомергә, шулай. Әлхәмдүлилләh. Bana şakta minide atlar jige yalana ya guyna büskelmen bir kürese ide kürese atlar jigip gilene düşkene Юрган одеялны үзенә тарта дип, гаепләмәсәләр үзенә Ринат Фәсхетдиновның бер әбисе Татарстаннан булуын ассызлыклап үтәрс килә. Яңа Шыймарза авылында туган әбикәем Рабига Касым кызы Төхбатуллина дип горурланып сөйләде безгә, тапшыру герое. Һәм күптән түгел, моннан берничә ел элек Татарстанның әлеге районына гаиләсе белән сәяхәт кылуы. Биредә дугасын укып, хәер фатихасын җиткерәдә алулары, хәзер инде үзләрен якын икән таныш-белешләрен, туганнарын табулары хакында да сүз тотты. Татарстанда төшерелгән фотоларны да күрсәтте безгә.
şeymerda Uğan jir be şeymerda Bizning yaşlık yıllarımız Gidip sinde uzak Albert Efendi, sizni benim tuğanlardan tanıştırmak dileyim. Yanımda benim hatınım, Halil Cifitim, Zülküllara, Mansur kızı. Biz birge 25 yıl yaşayız. Vatanda bizge 2 balalı birdi. Bizning kızımız Cemile. Bizning oğlumuz Abdülkerim. Tagın da bizning aramızda tagın bir kişi var. Benim Kiyevim, Mubin. Аптырарсың, достар. Инде исемнәр китабына аларның барсы да кертелгән дисәк, ялгышабыз икән. Бүген без кунакка килгән гаиләдәге икесен хищуында милләттәшләребез анда таба алмас кебек. Минем моңарчы точно ишеткәнем юк иде. Геройыбызның әнисе йөрткән Лааль исеме. Матур чәчәктән алынган ахры. Кияүләре дә бердән-бер яраткан кызларының ире Мубин исемле булып чыкты. Безнең якларда киң таралмаган исемнең мәгънәсе ясный, ачык дип аңлаттылар миңа биредә. Гадирәк исем иясе булган тапшыру героеның бер туканы Рамил Фасхетдинов бүгенге табынга килергә өлгерә алмады. Ул Ринат әфәнде сөйләгәннәрдән аңлашылганча, Пушкин шәһәренең имам хатибы бүгенге көнгә биредә яшәүче бар татарны берләштерүче булып та тора икән. Матур гаилә белән Пушкинны да ямьле җәйләрдә очрашырга планлаштырган идек без. Күзләргә калынды. Әмма җылылыгы моңа карап кимемәде очрашуны. Табигате буенча ягымлы, хылкына карасаң ялкынлы да, һәрчак ихлас күңелле һәм тирән акыллы тырыш героебыз аның якыннары белән булган алтын көзләрдә оештырылган очрашып карашуга нигезләнгән телевизион хикәя сезнең күңелләргә дә хуш килер дигән теләктә калабыз тамашачы. Һәм фәлсәфи уй-фикерләр тулы тамашаны көтеп алган сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәзер инде Мәскәү уйлап атлый. Дини өлкәдәге шәхес хакында тапшыру әзерләгәндә, әңгәмә сөйләшүләр корганда мин һәрчак куркыбрак, шикләнеп эшкә алынам. Нидән дисезме, дуслар? Барда гадимында. Җиттилектән артыкка тирәнтен уй-фикерләргә кереп китеп, тапшырубызның шаян һәм шуклык тулы концепциясеннән тайпылудан, сайланган сукмакны югалтудан куркып, шикләнеп бераз. Әмма бу юлысы барда уңай барды. Шөкер Алла. Җиткерелгән җиттилек үзеннән-үзе җиңел кабул ителде. Корылган әңгәмәләр дә, очрашып аралашулар да без үз иткән ысулларга таянып, нигезләнеп, һичнинди уңайсызлыклар тудырмыйча, чиста сулардай агылды. Урынсыз барлыкка килгән шикләрне бузлардай эретеп. Юлланган юлның башыннан ук барда үзенчәлеккә тартып торырга ашаган бүген биредә. Метродан чыгып калып, җәүләп атлаганда тапшыру герое Ринат хәзрәт Фасхетдинов оештырган дини бинага ихсан оешмасына шулайрак тыелды. Ислам динен алга сөрүче ихлас мусульман егет янына зата барган янәшәдәге һәр нәрсә күңелләребезгә якын мусульман дөньясына таба юнәлтте уй-фикерләрне. Үзегез күрегез. Табылган мәчеттә игътибар гадәттәгечә без ялашканча монаралы түгел, ә зур гына офиста урын алган. Әмма шуңа да карамастан иштәлеге, биредә я хакимлек иткән пөхтәлеге ягыннан да бар да үз урынында биредә. Күрәбез. Илаһи, күңелләргә ятышлы, азанлы мөхите, игерекле атмосфера һәр бүлмәдә бар пышмакта хөкем сөрә. Альберт сора үзләреннән. Дин кардәшләребездән барсы хакында да кызыксынып сора дигәндәй. Сәяхәтебезнең алдагы мәлләрендә Ринат хәзрәт безне инде үзе хезмәт куйган Мәскәү мәчетендә каршылады. Биредә үк Шәһабетдин Мәрҗани исемен йөрткән Ринат Фасхетдинов җитәкләгән татар мәдәнияте һәм мәгариф өлкәсендәге махсус үзәк эшләп килә. Без ачыклаганча, тирә-юньдәгеләр бик күпләр аны якын күрә. Ассаламу алейкум, дин кардәшләр. Минем аңлавымча, һәр шәршәмбе кешеләр иләренә кайтасы урынга
киләләр бирегә дин дәресләре алырга, шулай бит? Шулай. Моңа өстәп әле бу дин үзәгендә, минем аңлавымча, татар теленә дә игътибар итәләр, шулай бит? Искә төшерә аласызмы татар сүзләрен кабатланмыйча әйтеп бирә аласызмы икән? Сейчас скажу подать что-нибудь. Халяр якшим, каябрасын быксан. Яратам, йөрәгем, сандугач, күбәләк. Салават. Шек-шек. Исәнмесез? Исәнмесез. Менә бит Иванова җегетте исәнләштек. Сынау? Сынак. Нижгарларбыз. Туган тел, ватан. Kardeşim, din kardeşim. Benim sözüm Madur. Hem Madur? Madur. Нәрсә дигән ул? Madur bu pomidor инде. Помидор. Татарча шулай буламы? Мадур диләрме? Шулай әйтәләр, Астраханда Madur әйтәләр. Бәрәмәч. О, бәрәмәчтә иткерә бар бит. Бәлештә тагып бәрәм. Бәрәмәч күп була. Татарскую песню? Сейчас, секундочку. Ай, белым. Вот только начало. Һәр вакытта белемгә тартылган тапшыру герое кайчандыр Мәскәү Ислам дин һәм хукук көллиятенең ректоры булып торган кеше. Бүгенге көнгә Россия Федерациясе президенты каршындагы дәүләт хезмәте һәм идарә итү өлкәсендәге институтында белемен ныгыту, арттыруны дәвам итә. Дини өлкәдәге күркәм шәхесләр белән матур очрашулар оештыручы кеше дә, игелекле яшәеш серләре белән тирәнтен кызыксынучы да булып чыкты ул. Бүген исә аның үзен без сораулар белән аптыраттык. Җитдиләре белән беррәттән шаяннарына да урын табып. Гадәттәгечә кыскасы. Ринат булгач әңгәмәдәш, ырга башланырга тиеш аларның барсысы дигән үзебез өчен үзебез булдырган фикер кагыйдәдән чыга. Ринат үзенең резюмасын төзегәндә ниләргә игътибарны юнәлтә икән иң беренче чиратта? Беләсеңме нәрсә, Альберт? Мин иртә торырга яратам, чөнки иртәнге намазга элгәрегә кирәк. Башлаган эшне тәмамлауны хуп күрәм. Шул турында динебездә дә әйтелгән. Тагы нәрсәләр анда синең резюмада булыр икән? Аннары күп нәрсә белән кызыксынучан кеше мин, любознательный. Шуның белән туктап торык, Альберт. Мактаны дип әйтмәсеннәр. Динебездә мактанмаска өнди бит. Ринатның рәис булу теләге бар идеме? Кайчанда булса, каяда булса дию. Гомумән алганда амбициоз кешеме син? Юк, амбициялы кеше дип санамыйм үземне. Я считаю, что человек должен быть смиренным, должен контролировать свои чувства, свое состояние, свои возможности, свои поступки. И амбиции – это все-таки, наверное, негативная сторона с точки зрения ислама, потому что человек хочет показать себя, хочет продемонстрировать свои таланты, свои возможности и тем самым превзойти кого-то из своих конкурентов, из своих близких. Поэтому, с точки зрения ислама, считаю амбициозность негативной чертой в человеке. И ислам призывает больше степенности, кротости, скромности, сдержанности. И если человек обладает какими-то талантами, он ими должен пользоваться и служить интересам общества, но не показывать их на людях, да, не демонстрировать, не должно быть показного в его жизни, в его деятельности, в его поступках. Ринат үзләренә рәхмәтле булган. Аның тормышында зур роль уйнаган 3 кешене искә алыйк әле. Кыска гына сүз тотып. Беренчедән, бу һәр мусульман тормышында иң мөһим кеше, яраткан пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. У чын бәхет һәм муллык өчен юл күрсәтүче. Икенчедән, минем сөекле әнием, пәйгамбәрбез хадисендә әйтте, җәннәт әниләренең аяк астында. Üçüncüden bu benim hürmetli etiyim. Alır birge enimle bizni küterdiler, ayak üstüne bastırdılar, kiyindirdiler. Biz alarga rahmetli bulurga tiyiş. Hem biraz şayadrak sırada biri gelizge. Rinat hem rejim, Rinat hem rizık, Rinat hem relax. Bu düşünceler bilen beyle fikirlerinde bili gel. Альберт,
Режимны тотарга тырышабыз инде аны, һәр вакыт килеп чыкмаса да. Ризыкка килгәндә татар ашларын бик яратам. Камырын, итлесен, бәрәңгәлесен. Бу минем фигурадам күренә. Релакс турында әйтсәм, минем өчен иң яхшы ял бер эшне икенчесенә үзгәртү. Гаилә белән җәяү йөрибез, велосипедта чыгабыз, урман болынларда булабыз. Менә шундый бездә релакс. Мәскәү телеканалларында ислам дине нигезләрен булдыручы, җомга серләрен ачучы 142 лештән торган акыллы дини фикерләрне янәшәдәге тормышыбыз белән оста итеп урап баручы һәм тамашачыларга тәкъдим итүче, күңелләргә үтеп керерлек матур итеп җайга салучы һәм санап җиткәннәрне тапшыру буларак дөньяга тудыручы да аның авторы безнең бүгенге талантлы герой булганлыгын ачыкладык без. Игътибарыгызга әйткәннәрне исбатлап торучы видеомисал дуслар. Bir video дәресендә Ринат әфәнде Афганистаннан булган 48 яшьлек Нурмөхәммәд исемле кеше хакында сүз тота. Ул әлеге тәвәккәл зат хаҗга велосипедта барырга карар кылган була. Рәхәтлектән түгел билгеле. Озын кирак юлны узу өчен башка төр мөмкинлекләре булмап сәбәпле. Әмма ил читендә юлчының юлы тоткарлана. Кирәк документларын бирми интектерәләр үзенә. Һәм Ходай кушу буенча ярдәмгә хәлле якташы килә аның. Моңа өстәп, күкләрдән әмер булган диярсең, дингә зур хөрмәт күрсәткән булдыклы кешенең хаҗга юллама бәясен тулысы белән үз өстенә Афганистанның премьер-министры ала. Ахыр чиктә. Тыңлаган саен тыңлыйсы, уйлаган саен уйлыйсы, тирәнтен фикерлисе һәм ахыр чиктә сафланасы килә. Әлеге җомга серләрендә җиткерелгәннәрне ишетеп күргәннән. Якыннан кыйммәтле хәбәр һәм файдалы мәгълүматны белгәннән соң дуслар. Нәкъ менә шундыйрак хис-тойгылар булдыра тирәнештәлекле, әмма җиңел кабул ителә торган әлеге тапшыру. Замана таләпләреннән чыгып, берничә креатив сорау үзеңә. Ринатның реновациягә булган мөнәсәбәтен белик әле. Мәскәүдә яшисең бит как-никак. Бу өлкәдә махсус программасы булган шәһәрдә. Яңарту яхшыртуга һәр өлкәдә минем карашым уңай. Дин өлкәсе булса да, янәшәдәге тормышыбызга кагылса да, күрегез Альберт, Мәскәүбез инчик матурайды, яңа йортлар, күркәм биналар. Шуннан да шулай, Ринат. Шулай. Реставрацияга нинди карашта икән, Ринат? Реставрация ул сүзнең мәгънәсе булганны саклау, рухи һәм мәдәни мирасны саклау безнең киләсе буыннар алдында җитди җаваплылык. Бу күренешкә нык, уңай карашта мин Альберт. Алдагысы ярып баручы. Дәвамлы сорау. Ринатның ремонтка мөнәсәбәте ниндирәк икән? Кулдан киләме хезмәтнең бу төридә үзеңә? Мөмкинлек булганда ремонтны үзем ясарга тырышам. Үзем яшәгән йортның эчке бизәлешен булдыруда катнаштым, тырыштым, әлхәмдүлилләh. Һәм тагы бер җитди сорау. Ринат һәм реструктуризация. Дини өлкәдә була калса, бу күренеш, процесс нинди үзгәрешләр булдырыр идең? Кайсыларына өстенлек ягында син? Бу бик җитди мәсьәлә. Миңа калса реструктуризация, финанслар акча белән бәйле күбесенчә, динебез күңелләребезне тынычландыра, йөрәкләребезне тибрәтә торган рухи, игелекле эшләр тулы дөньябыз булып калсын иде. Мин шундый фикердә, Альберт.
яне үз һөнәре, профессия итеп ихластан сайлаган талантлы тапшыру герое һәр эшен яратып башкаручы гына түгел, чын мәгънәсендә яшәеш серләре белән мавыгучан шәхес тә ул. Күрәбез. Һәм хәзер инде үзен ишетеп, якыннан беләбез дә дуслар. Бераз романтик, илһамлы сорау үзеңә. Роман сүзен кулланып белергәнгә күрә, матур җавабыңа ният кылып юллыймынсың. Ринатка роман язырга тәкъдим ителсә тиз арада, төп основной геройлар итеп кемнәрне күз аллыйсың? Хөрмәтле Альберт, мин беренче романымны büyük татар имамларына багышлар идем. Шикбудин Марджани, Курсави, Мөхәммәд Закир Чистави һәм Зәйнулла Расулев кебекләргә багышлар идем. Менә мәсәлән Марджанины гына алык. Аның язмыш тормышында күпме кызыклы һәм кызганыч маллар булган бит. Күпме китап укыган, күпме үзе язган, спортны яраткан спортты көрәш булган. Сабан туйларда еш катнашкан һәм көндәш итеп үзеннән кичлерәк көрәшчүне сайлый торган булган. Ринат режиссер. Төп режиссер булса, берәр лаеклы иҗади проектта үзенең командасына кемнәрне алыр иде дә, сәхнәләрдә нинди әсәрләрне куер иде ул? Безнең бүгенге герой. Мин озак еллар пәйгамбәрләр тарихын укытам. Шуңа күрә зур шатлык белән пәйгамбәрлек хикәяләрен төшерер идем. Афарин? Фильмны төшерер өчен Альберт мин профессионалларны чакырыр идем. Чөнки һәрбер эш югары сифатлы эшләнергә тиеш дип саныйм. Ринат, син бит әле җырлар, мөнәҗәтләр авторы да. Моннан берничә ел элек бик җитди шөгыльләнә идем. Искә төшерәбезме? Рәхәтләнеп. Туды Расул җир йөзенә нурлады бу дөньяды. Караңгылыктан безләрне сафаклады. Һәммә зулмат һәм җәһаләт баскан иде дөньяны. Күп авырлыкларга чыдап нурлады бу дөньяны. Ассалату вассаламу алейка я Мустафа. Ассалату вассаламу алейка я Хабибуллах. Ассалату вассаламу алейка я Расулаллах. Ассалату вассаламу алейка я Набияллах. Динебез янәшәсендә дөнья күргән бик тә матур тагы бер фикре ошады миңа тапшыру героена. Ана теле ул бәяләп булмаслык мирасыбыз. Әби-бабаларыбыз бүләк иткән үзебезгә байлыгыбыз дип ассызлыктады ул ихластан җиткерелгән бу хактагы сүзләрен. Туган телебез һич кабатланмас, бернигә дә алыштыргысыз, моңлы һәм үзенчә ягымлы да ул. Аңарда гасырлар яңгырашын үз эченә алган дала һәм урманнар шавында ишетергә була. Кыр болыннардагы үсемлекләрнең хуш исләрен дә тоярга мөмкин ди телевизион тапшыру герое. Хәтта телебездә безнең әби-бабаларыбыздан килгән гырыф-гадәтләр дә урын ала. Аңарда халкыбызның мәгънәле матур фикерләрен тоемларга да сезнең белән безнең кебек тамашачым кешелек дөньясында гомер кичерешләрнең тормыш тәҗрибәсе дә тупланган дип ассызлыклый акыл яси. Безнең әңгәмәдәш. Моңа өстәп, туган тел ул милләтебезнең горур характерында чагылдыра. Халкыбызның тирән аңхатерендә, күптәнге тарихын, иҗади мөмкинлекләрен һәм рухи потенциалын да берләштерә сыман. Телебез җаныбызның гүзәллеген һәм тәнебезнең көчен дә тоярга мөмкинлек тудыра. Туган тел дигәннәре бала чактан бу якты дөньяны аңларга ярдәм итә. Сәхнә пәрдәләрен ачкан сыман тылсымлы яшәеш иленә юл күрсәтә, култыклап алып керә дияргә була. Туган телдә шәрле чишмә, туган телдә шаулый таллар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар. Тамашачы дусларым, әлеге үтә дә мәгънәле, тирән эчтәлекле һәм ямьле дә булган ноктада музыкаль нотада мин дә бүгенгә үзегез белән саубуллашып торам. Дан җырлап, җырчыбыз белән бергәләп,
туган телебезгә. Сибелеп яшәүче халкыбызны, хулкыбызны, милли характерыбызны берләштергән, моңлы яңгырашы белән күңелләрне шатландырып телгән, матур гөлләргә дә, горур кошларга да тиңләп үзен очар канатларын да хис итәргә мөмкинлеген биргән туган телебезгә дан җырлап. Хәзергә исән сау булыгыз. Янәдән бик тиздән кызыклы, сезнең белән безнең игътибарга лаеклы, якындагы һәм ерактагы геройларыбыз белән очрашканга кадәр. Я Раббым Аллаһ, минем Раббым Аллаһ, тәүбә кылам, афу илә Раббым Аллаһ, дөньядагы калган